Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Җәлил укулары Россия төбәкләрендә. Нишәдер бала без бер дә ишетмәгән шигырьләрне безгә ишеттерделәр, мосы сөенеш. Себер татарлары, мәдәният кәрләр. Күргәзмәнең иң мөһим экспонаты мөгаен биредә урнашкандыр. Ул да булса, Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһи ва сәламнең сакал бөртеге. Уфаның татар гимназиясында этнографик музей ачылды. Бүтән музейлардан аермалы буларак инде безнең музей интерактив формада эшли. Шушы музей бинасында дип әйтегәндә. Көрәшчеләр сәхифәсендә Гайнетдин Мөхәммәдиев. Александр Матросов ди, Амратуллин Каплиевич. Мен аның сүзен миңа кирип калды булыр бина. Мин бернинди авырбыстанда кутмамын дип. Янып калсын гомерең маяк булып, үзеңнән соң килгән буынга, дип яза Муса Җәлил үзенең бер үгет шигырендә. Дөрестән дә ул каһарманлыгы белән гомерен маяк итеп кабызган татар шагыйре. Аның фашист тоткынлыгында язган әсәрләре дөнья халыклары телләренә тәрҗемә ителгән. Моабит дәфтәрләре турында ишетмәгән, белмәгән кеше юктыр. Быел каһарман шагыйребезнең иҗатына багышлап 3нче тапкыр Җәлил укулары дигән халыкара бәйге уза. Катнашучылар бихисап барлык Россия төбәкләреннән. Удмуртиядә дә бу көннәрдә беренче турга йомгак ясадылар. Шул хакта үз хәбәрчеләребез материалында. Мия-мия пескәем, кулак салдың сөземә, карауылдан бушагач, сөт бирермен үзеңә. Катнашучылар күп бакча яшендәгеләр, мәктәп балалары, өлкәннәр, барлыгы 123 эш кабул ителгән. Бәйге башланган атнада видеоязмалар бәрән-сәрән генә килсә, оештыруда республиканың мәгариф һәм министрлыгында ярдәмгә тартылгач, эшләр ява башлады дияргә була. Моңа кадәр шәһәрләр генә катнашып килсә, бу юлы районнардан, кечкенә авыллардан да җибәрделәр. Муса Җәлил шигырьләрен татар гына түгел, рус, удмурт, инглиз телләрендә укыйлар. Балаларны катнаштыруда ана теле мөгаллимнәре тырыша. Габдулла Тукай исемендәге гимназия укытучысы Рәсилә Габдрахмановага үз укучыларына да бәя бирергә, башка мәктәпләрнеке белән чагыштырырга да туры килә. Муса Җәлилнең иҗаты, аның шигырьләре уку программасына кертелгән, алар бер кая да китмәгәннәр. Шигырьләр дә нигездә шул ук сакланалар. Ләкин инде бәйге булгачтын без балаларга шигырьләрне нигездә үзебез сөйләп алабыз. Баланың яшенә карап, аның сөйли белү сәләтенә карап, шигырьләрне үзебез сөйләп алабыз. Аннан соң инде бала үзенең соңгы сүзен әйтеп, бу шигырь миңа ошый, яисә мин моны сөйли алам, сөйли алмыйм дип үзенең фикерен белдерә. Балалар белән бергә өлкәннәрнең дә һәм урта яшьтәге, өлкән яшьтәге апа-абыйларның да Җәлилне зурлап, улылап шушындый шигырьләр укуы әлбәттә күңелгә матур, шундый дәртле хисләр өстәмичә калмады. Аны укыганда инде балалар аның сүзләреннән түгел, аның эштәлегенә дә кирип китәләр. Видеоязмалар Җирле Яңарыш газетасының социаль челтәрдәге төркеменә куелып барып, һәркем үзен күрә, башкаларга бәя бирә алды. Бәйге шарты буенча музыкаль бизәлеш һәм милли киемнәр исәпкә алынмаса да, башкаручылар арасында чыгышларын шул рәвешле бойтучылар шактый иде. Төрлеләндереп, карга күңелле булуын билгеләп үтәргә кирәк. Катнашучыларның күбесе Муса Җәлил шигырьләрен укыды. Күрше белән борыннан булмады һич татулык, көн сайын бер усаллык, көн сайын бер катылык. Әлбәттә, Кызыл ромашка, вахшат, бүреләр, аларны инде бик күпләр сөйләделәр. Ләкин менә нишәдер бала без бер дә ишетмәгән шигырьләрне безгә ишеттерделәр, мосы сөенеш. Балаларда кызыксыну бар дигән сүз. Әлбәттә, Җәлилнең иҗаты шуннан да таррак күрсәтелде дияргә кирәк. Ләкин быел шусын искәртеп үтәргә кирәк, быел номинациялар күп. Фронтовик язучылар әсәрләрен сөйләүчеләр берничә генә, әмма үз иҗатлары белән яшь җәлилчеләр номинациясендә катнашучы бөтенләй булмады. Оеклар шигыренә кагылышлы бәхәсләргә дә нукта куелды. Аны Муса Җәлил язмаган. Катнашучы балалар арасында иң күп башкарылганы шул шигырь булды да. Тик алар да игътибардан читтә калмаячаклар. Менә ничектер ул оеклар шигырен ул балалар башка шигырьләргә караганда да яратып, хисләнеп һәм конкурс дәрәҗәсенә җиткерерлек итеп сөйлиләр. Һәм инде менә сез нишләргә дигән икеләнүдә калдыгыз. Нишләргә дигән икеләнүдә калдык, ләкин без инде ул балаларны Удмуртия татарларының милли мәдәни автономиясе исеменнән бүләкләячәкбез дигән фикергә килдек.
Халыкара бәйгенең урыннарда беренче туры тамам. Җиңүчеләр зона турына уза. Аннары ярымфинал һәм финал. Бәйге үз бурычларын үти, Муса Җәйнең иҗади мирасы популярлаша. Хәер, Удмуртиядә аны белмәгән, ишетмәгән кеше юктыр. Ижауның 10 санлы мәктәбендә музей эшли, Татар бистәсендәге урамнарның берсе һәм китапханә аның исемен йөртә. Ижаудан Фәнзилә Сәгыйхова, Татарлар. Какая-то птица, ку-ку, ку-ку. Себер татарлары мәдәни яткарлар. Казан Кремле музей тыйлыгының Ислам мәдәнияте музейында шундай исемдәге күргәзмә ачылды. Ул Төмән өлкәсе музейлары белән берлектә оештырыла һәм ТССРның 100 еллыгына багышланган. Күргәзмәдә Себер татарларының киемнәре, бизәнү әйберләре, борынгы кулъязмаларны күрергә мөмкин. Ә бер экспонатны бәһасез дияргә дә була. Тулырак киләсе сюжетта. Күргәзмәдә кызыклы экспонатлар шактый. Мисал өчен, әлеге тәсбих гадәттәгечә хөрмәт төшеннән түгел, ә чуртанның умырткасыннан ясалган. Биредә 18 гасырга караган борынгы Коръән китабында күрергә була. Гомумән, китап мәдәнияте экспозициянең зур өлешен алып тора. Күргәзмәдә гарәп, фарсы, госманлы һәм иске татар телендә язылган 17 гасыр ахыры, 20 гасыр башы кулъязмалары һәм басма китаплары урын алган. Biz gül әйтеп килә, безнең галимнәребез дә гел әйтеп килә. Татар милләте ул китаплы халык дип, дөрестән дә беренче чиратта бу Коръән турында сүз барса, икенче чиратта бу фәнгә, белемгә омтылыш, кичкенәдән үк балаларны белемгә юнәлтү, белем бирергә тырышу әти-әниләрнең буыннан буынга. Икенчедән бу дин ягыннан да белемле булу, мәктәп, мәдрәсәләрдә бергә дөньяви белемдә, дини белемдә үрелеп килгән һәм моны без күргәзмәдә күрәбез. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammad is the messenger Allah is our Күргәзмәнең иң мөһим экспонаты мөгаен биредә урнашкандыр. Ул да булса Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһи ва сәламнең сакал бөртеге. Аны үз вакытында Госманлы дәүләтеннән сәүдәгәр Хаҗи Нигъмәтулла Карымшаков Сайдуков Ямбай авылына алып кайткан була. Нигъмәтулла Карымшаков Сайдуков ул вакыттагы Улыманчыл, хәзерге Ямбай авылының бик хөрмәтле кешесе булган. Соланы янгыннан соң торгызган, мәчет, мәдрәсәләр, китапханәләр төзеткән шәхес. Мөхәммәд пәйгамбәрнең сакал бөртеген аңа төрек солтаны Габделхамид бүләк итә. Әлеге яткар башта Улыманчыл Җәмигъ мәчетендә, аннан 100 елга якын Төмән музеенда саклана. На выставке представлено более 100 предметов уникальных. Это большая часть представлены костюмы, головные уборы, характерные не только для татар, но в частности для сибирских татар, украшения и также очень много рукописных книг. Күргәзмәдә Себер татарларының бик яхшы сакланган 19 гасырдан калган костюмын күрергә мөмкин. Киемнәр катлы-катлы булган. Хатын-кызларның бәйрәм киемендә бәби итәкле күлмәк, озын жилет, башларында яулык. Иратлар өчен төп баш киеме түбәтәй була. Хатын-кызлар алкалар, шулпылар, беләзекләр, муенсалар тагырга яраткан. Себер татарларының костюмнарын, бизәнү әйберләрен һәм көн күрешен 1808 елда ясалган рәсемнәр аша да күзәтә алабыз. Татарлар Себердә күп йөз еллар яшиләр, үзләренең дәүләтләре дә булган һәм күп кенә зур шәһәрләрдә татарлар үзенең сәнгатен, мәдәниятен үстергән һәм бүгенге көндә дә Төмән, Тубыл кебек ире шәһәрләрдә бу без Көнбатыш Себер турында әйтсәк, шулай ук киңрәк Себерне алганда башка ире шәһәрләр Омск, Томскида да татарлар зур шундый җәмгыять булып яшиләр һәм авыл җирендә дә, шәһәр җирендә дә һәм үзенең гадәтләрен, йолаларын, мәдәниятен, телен мөмкин кадәр сакларга тырышалар. Һәм шушы 100 еллар дәвам итә торган мәдәниятнең материаль җәүһәрләрен, үрнәкләрен Төмән, Тубыл шәһәр музейларыннан без бүген Казанга китереп музейга килүчеләргә тәкъдим итәчәкбез. Себердә 500 меңнән артык татар яши, шуларның 400 меңгә якыны Көнбатыш Себердә. Гасырлар дәвамында аларның Урта Азия ягыннан булган бухаралылар белән якынаюы да күзәтелә. Идел буе татарлары үзләре белән Себергә халык авыз иҗатын, гореф-гадәтләрен алып килгән. Безнең татар дөньясы мәдәни яктан бигрәк тә карасак, бик бай, бик киң, бик күп кырлы, бик үзенчәлекле.
Һәм менә мине шунысы шатландыра, менә бигрәк тә мин монда карап чыккан китаплар, кулъязмалар, шул менә мәдәни традиция белән бәйле нәрсәләрне күргәч, шунысына инандым. Никадәр безнең үзенчәлекләр булса да, төрле төбәкләрдә яшәүче татарларыбызның. Барыбер безнең уртак мәдәниятебез бар, безнең телебез бар, безнең динебез бар. Һәм без барыбыз да татарлар. Менә иң әһәмиятлесе шул. Монда теге без мин заманда экспедицияларда катнашып Себердә йөргәнем бар иде. Аның диалектында да нинди үзенчәлекләр булган күргәнем бар. Ул кешеләрнең тормыш шартларында күргәнем бар. Ул авылларны гизеп китап, кулъязмалар җыйганым бар. Барыбер безнекеләр, барыбер безнең бер халык икәнебезне күреп, менә бүген дә шушы күргәзмәдә мин бик шатландым. Бу җавап күргәзмәсе бер айлык Казан Кремле музейлары тупланмасыннан күргәзмәне төмәндә ачып җибәрәләр. Анда нигездә Коръәннәр, шомаилләр, каллиграфия үрнәкләре урын алган. Төмәннән килгән Себер татарлары мәдәнияткәрләр күргәзмәсе исә Кол-Шәриф мәчетендәге Ислам мәдәнияте музеенда урнашкан. Экспозицияны фәнни яктан өйрәнү өчен этнографларны, тарихчыларны чакырачаклар. Шулай ук монда әңгәмәләр, лекцияләр каралган. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Уфаның татар гимназиясында этнографик музей ачылды. Бүтән музейлардан аермалы буларак инде безнең музей интерактив формада эшли. Шушы музей бинасында дип әйтгәндә. Көрәшчеләр сәхифәсендә Гайнетдин Мөхәммәдиев. Александр Матрусов ди, Амратуллин Каплиевти. Мәт аның сүзе миңа кирип калды булыр бина. Мин бернинди авыр листада катнамадым дип. Милләт тарихын саклый торган музейлар саны арта. Шунысы шатлыклы, аларның шактый өлеше мәктәпләрдә. Быел Уфаның 65-нче татар гимназиясендә дә татар этнографик музее ишекләрен ачты. Ул Башкортстан башлыгы гранты ярдәмендә тормышка ашырылган. Проектка 1 миллион сум акча бүленеп бирелгән. Әлеге вакытта биредә экспонатлар туплау эшләре бара. Махсус белгечләр ярдәмендә татар милли киемнәргә зур игътибар бирелә. Яңа татар музеен үз хәбәрчебез Миләүшә Латыпова да күреп кайтты. Әлиләр елмаеп турса, без елмаеп турсак шатлыкмы гаиләдә? Әлбәттә. Әлләрегезне яратып кушакласагыз, әлбәттә бик күңелле булыр, шулай бит кушалар. Уфаның 65-нче татар гимназиясе 24 ел элек эшли башлый. Бүген биредә 500дән артык бала укый. 1нче сыйныфтан 11нчегә кадәр һәммәсе дә татар телен өйрәнә. Әнием, сине бәйрәм белән котлыйм. Мин сине яратам. Кызым Азан. Балаларның 70%-ын татарлар, калган 30%-ын башка милләт вәкилләре тәшкил итә. Соңгыларын татар телен өйрәтер өчен аерым төркемнәргә бүлеп укыталар. Диалог төзү өстендә бик күп эш алып барабыз. Төрле татарча әкиятләр, китаплар, рәсемнәр ярдәмендә дә менә инде әкиятләрне укыгач, шушы әкиятләр персонажларның рәсемнәрен матур дип төшергә дә яраталар. Агымдагы уку елында гимназиянең үзенчәлекле юбилее 25-нче чыгарылышы көтелә. 11нче сыйныфны тәмамлаучы егетләр һәм кызлар киләчәккә планнарын төзегәндә инде. Мин медальгә барам һәм программист булырга телим. Мин киләчәктә хәрби кәшәт булырга телим. Гимназиядә 6 ел дәвамында эшләүче Бәйрәм бию төркеме шәһәр күләмендәге бәйгеләрдә һәрвакыт диярлек җиңүчеләр исемлегендә. Мәктәптә шулай ук театр-студия, Курчак театры, журналистика, кул эшләре түгәрәкләре уңышлы эшләп килә. Аларның барысы да диярлек татар телендә алып барыла. Өйдә татар телендә сөйләшмиләр ата-ана, дәрестә килеп кенә 3 сәгатьлек татар телендә утырып, дәрестә утырып кына татар телен өйрәнеп булмый. Шуның өчен инде менә бу чаралар, җырлар, биюләр, шигырьләр, театрлар ул бик зур ярдәм булып тора татар телен өйрәнүдә. Быел гимназия Башкортстанда оештырылган туган телләрне үстерү грантлары конкурсында җиңеп, мәктәп музеенда татар милләтенә багышланган бүлмә ачу мөмкинлегенә иреште. Биредә 19нчы гасырда яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен күрсәтүче экспонатлар җыелган. Бүтән музейлардан аермалы буларак инде безнең музей интерактив формада эшли. Монда шушы музей бинасында дип әйтгәндә татар теле һәм әдәбияты дәресләре, мәдәният дәресләре, мастер-класслар үткәрелә, осталык дәресләре.
Бүгенге көндә экспонатлар алу, костюмнар тектерәбез, шулай ук интерактив техника, заманча корылмалар сатып алу белән шөгыльләнәбез инде. Грант кысаларында гимназия җитәкчелеге билгеле татар дизайнерларына да мөрәҗәгать итә. Шулар рәтендә Илдар Гатауллин әлеге вакытта ул манекенга үзе тәкъдим иткән костюмны кидерә. Кайбер әйберләрне без кул белән тегеп эшләдек. Монда ул инде милли костюм була, оригинал. Менә тамбур ушкы белән чигелгән. Монда кызыл яулык бездә татарларда да булды ул. Тиздән Уфаның милли мәктәпләрендә гореф-гадәтләргә бәйле чаралар эстафетасы башлана. Шул уңайдан гимназияның яшь артистлары Казы мәсе бәйрәменә әзерләнә. Анарда казларны суялар, анда бәйрәм була, анда күп уеннар уйныйлар. Шул бәйрәмдә без күрсәтәбез ничек Казы мәсе катнашабыз. Әйткәндәй, милли эстафетаны беренчеләрдән булып, нәкъ 65-нче санлы татар гимназиясе башлаячак. Уфадан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Аның язмышы гел көрәштән генә тора диярлек. Тормыш аны төрлечә сыный. Дөм суқыр кала, аннан ревматизм һәм беләсезме, аны спорт, көрәш аякка бастыра. Сүзебез Татарстанның атказанган тренеры Гайнетдин Мөхәммәдиев турында. Игътибарыгызга көрәшчеләр сәхифәсе. Гайнетдин Галимбәк улы Мөхәммәдиев 1940 елның 5 августында Питрәч районының Татар Казысы авылында туа. Кама дәүләт физик культура институтын тамамлаган. Милли төрләр буенча РСФСРның спорт остасы, Татарстанның атказанган физик культура хезмәткәре, милли көрәш буенча Татарстан Республикасының атказанган тренеры. 1970 еллар ахырыннан 2001 елга кадәр милли көрәш буенча Татарстан җыелма командасы баш тренеры. Кечкенә чагында ул учучы булырга хыяллана. Иң биек таудан чаңгы шуа, иң биек агачка менә, иң авыр йөкне күтәрә. Тик зур сынау хыялларга нукта куя. Кызамык авыруы күзләренә зыян сала. 1 ел диярлек дөм суқыр кала. Учучы булу хыялы чынга ашмаса да, көрәш дөньясында шактый биеккә күтәрелә ул. Мин үземнең туганым белән, алар 4 бала ятим калдылар. Галибек Абдрахман хәзерге вакытта ул подполковник, чемпион союзы среди милиция, самбо буенча спорт мастеры. Аның белән көне-төне университет көрәшәдек без. Шулай мин көрәштә 17 яшымда шул шутавында мин 2нче батыр калдым. 2нчене килеп иннанда 1нче урын алдым. Уртача буйлы, ябык гәүдәле Гайнетдин абыйдагы егәргә шак каткыч. Уйлап кына карагыз, ул 67 килограмм авырлыгы белән 80, 90, 100 һәм аннан да артык үлчәүдәге пәһлеваннарны йыга. Инде киләчәккә юллар ачык кебек күренә. Тик язмыш үз бурылышын ала. Паспорт алу максаты белән 1961 елда Архангельскига урман кисәргә китә ул. Тик аны ревматизм аяктан йыга. 21 яшьлек егет авылына кайтып йыгыла. 2 елдан соң Казанга килә, балта остасы булып органик синтез заводына эшкә урнаша. Буннары авыртуына чыдарлык булмый. Хәрәкәт кирәклеген яхшы аңлый. Көрәшкә кире кайтырга дигән фикергә килә. Беркем дә алырга теләми. Бары үзәк стадионда тренер булып эшләүче Әсхәт Шәйхетдинов кына аны кире бормый, кабул итә. Ул миңа беренче сүз әйтте. Улам күпмесеңме? Беркемдән күпмесәм. Шулай дөрести, Александр Матросов ди, амбулаториум каплый итте. Вәт аның сүзе миңа кирип калды булыр бина. Мин беринди авырбыстанда куркмадым бит. Бер җыгылам дип уйламам да утырды. Шулай ул мине аякка бастырды.
Гайнетдин Мөхәммәдиев 1 ел эчендә шәһәр беренчелегендә призлы урынна. Оннары Татарстан чемпионы исемен ала. РСФСР чемпионатыннан да медаль белән кайта. Соңрак үзендә тренерлык сәләте дә ачыла башлый. Остаз буларак та Гайнетдин Мөхәммәдиевнең уңышлары искиткеч. Күз алдыгызга гына китерегез. Аның җитәкчелегендә шөгыльләнгән 30дан артык ир-егет Татарстан, Россия чемпионнары. 68-е милли төр буенча РСФСРның спорт остасы исеменә лаек була. Мин беркемне дә кире бормадым ди ул. Укучыларны кабул итү буенча үз алымнары була Гайнетдин абыйның. Дәлил шуңа кипидинде югары күтәрелде. Бер укучым әйтә, санап тордым ди, сиңа 42 яшь иде. 20-дән артык бросок ясаттым ди, үзем аттырам. Вакытны. Татарчаны белми, самыны белә. Мен шундый ул бик югары күтәрелде. Россия нотты. Ачыгат факультетта 120 кило. Анда көрәшеп кушалдым. Кемгә көрәшәм? Минем белән меседе. Көчле инде. Мин әсәрне тоттым, аштыга салдым. Менә сиңа ди, кичкә генә шаның син әйтәм. 2 елдан чемпион Россия басың. Бунда 2 елдан авыр веслар арасында чемпион булды. Укучылары рәхмәтле. 2000 елда тренерларына 60 яшь тулган көне Гайнетдин Мөхәммәдиевнең туган авылында аның исемендәге татарча көрәш бәйгесен үткәрәләр. Гайнетдин Мөхәммәдиевка бүләккә АК машинасын тапшыралар. Көрәшчеләр Гайнетдин абыйны көрәшнең компьютеры дип йөртәләр. Чөнки кайсы ярышта, кайсы көрәшченең кем белән көрәшкәнен әйтә дә бирә. Хәзер дә көрәшчеләр арасында 80дә дип тормый. Бүген дә көрәшер идем әле ди ул. Шпагатка да төшә, гер гантельләр белән дә дус. Һәм тагын бер кызык шөгыле бар. Кадак үрә. Әйе, ялгыш ишетмәдегез. Бармаклар өчен менә дигән күнегү ди ул. Шушы чыгарылышны әзерләгән вакытта Гайнетдин абый белән 2 сәгать эчендә кайда гына булмадык без. Хәтта филармониягә барып җиттек. Тальянда уйныйсы килә ди, үзенеке ватылган. Тормышта, киләмдә, көчлеләр өчен. Туган теле барның милли юлы бар, милли йөзе бар. Шәхес буларак үзе бар, кеше буларак абруе, кадер бәясе, хөрмәте бар. Татар булып туганбыз икән, татар булып яшик тә. Бүгенгә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.